Үзләре һәм үзләренеке өчен бик кыллар үткәргән авыл көнен шулай дип атап булыр иде. Үзләренеке өчен чөнки бәйрәм түрендә шул авылда озак еллар хезмәт куйган хезмәт ветераннары. Бүген дә авылда тырышып эшләүче хезмәт алдынгылары. 60, 30, 20 елдан артык пар канатлы булып яшәүче гаиләләр дә игътибар үзәгендә. Bütün максатыбыз авыл халкын бергә туплап, аларны bir йодрык иттереп күрсәтәсебез килә. Үзләре өчен, чөнки бәйрәм күркә Биккол авыл мәктәбен моннан 30-40 ел элек тәмамлашкан укучылар. Чәчләргә чалт төшсә дә туган мәктәпләрен сагынып яши алар. Бүгенге көндә районның төрле тармакларында эшләйләр, кайберәүләр җитәкче урыннарда. Кызыл галстук тагып йөргән мәктәп еллары бүген дә аларның күңел түрендә якты яткар итеп саклана. Мәктәптә үткән бәхетле еллар олы юлга чыгаручы укытучыларга рәхмәт шигырь юллары җыр аша җиткерелә. 10 классны бетергәнгә 40 ел. Менә үзебезнең балачакларны, пионер чакларны искә төшеп, галстуклар бүген бәйләдек. Авыл крәшчеләр мәктәбендә кулына сөлге тотмаган авыл малае буламыни? Балалар башлаган бил алышуны өлкәннәр дәвам итә. Мин үзем Самара городындан. Бу авылга кайтам, менә с образования. 4нче ел кайтам инде Сабантуйга, бик яхшы үтә. Сабантуйлар матур уйныйлар, балачаганы бик шатабыз, ана борьба бик интересный булды. Встреча этих одноклассников был да бик шат инде. Һәр елны менә туганнарыбыз кайташулар белән бик күңелле иттереп очрашабыз. Исәнлектә табу насыйп булсын. Җитезләр, кыюлар, көянтә белән су ташуда, гер күтәрүдә, капчык киеп йөгерүдә һәм башка спорт уеннарында санала. Су ташуда Биккол авылы ир-егетләре сынатмаска тырыша. Кыскатына калышы булмый инде. Баятын тылмый, көр балачактан ташыган, карда ташыбыз инде шулай кеттегене. Авыл көне өлкәннәрне яшьлекләрне алып кайтса, сабыйларны тагын бер буынга үстереп җибәрә. 1 ел буена искә алырлык хатирәләр күңелдә кала. Авыл көне озак еллар читтә йөреп туган якларына кайтучыларның авылдашлары белән күрешү бәйрәмедә. Авылда ел буена үткәрелгән чаралар, истәлекле вакыйгалар, хезмәттәге казанышлар да бер көндә чагылыш таба. Биккол авылы тарихына кереп кала.